Тукай юбилейі ұйыштырғанда шундай йола бар Казанда. Һәр юбилейда Казан театрлары ниндидер тамаша оештыралар. Быел Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында Ринат Харис либреттосы, Резеда Афьярова көенә язылган Тукай мәхәббәте дигән операны тыңлаячакбыз. Әйткәндәй, анда Зәйтүнә образын башкарган Альбина Шаһимуратова Тукай премиясын да биргәннәр. Әхмәт Агадиев Тукай образын башкарган безнең опера җырчысы элегрәк алды Тукай премиясын. Менә ничек кенә парадоксаль булмасын, Тукай образын иҗат итү репрессия чорыннан башлана. Бер-ике җөмлә белән әйтәм, никадәр генә пьесалар иҗат ителмәсен Тукай хакында. Бүгенге көндә Тукай образын бөтен тулылыгында, аның рухын тулысынча чагылдырган, кызганычка каршы без пьеса һаман да күрмибез әле. Ул әлеге пьеса, әлегә кадәр иҗат ителгән пьесаларның үзәгендә шул синфи конфликт, сценарийларга, бәйләм кичәләренә охшаган шул кызганычка каршы пьесалар иҗат ителә.